Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, театр микрофон алдында деген циклдан тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Уфа Нур Татар дәүләт театры. Без сезне башкорт драматургы Ралиф Кинҗабаевның «Гүргә керер Сәриде» исемле мелодрамасын тыңларга чакырабыз. Рольләрне башкаралар: Зөлфия, Вакилә Калмантаева, Дилбәр, аның сеңлесе Резида Фахруллина, Нурия, аларның килене Зөһрә Асадуллина, Фәнил, Нурияның улы Рөстәм Галиев, Диля, Фәнилнең кәләше Гөлнара Хакимова, Гөлнур, Диләнең ахирәте Гүзәл Ганиева, Ләйлә, Дилбәрнең кызы Ленария Габдрашитова, Рәшид, Диләнең әтисе Рушат Мөдәрисов. Спектакльне Вакилә Калмантаева алып бара. Спектакльнең режиссеры Гөлдар Ильясова. Музыкаль бизәлеш композитор Вахид Сафиуллин. Вакыйга безнең көннәрдә авылда бара. Дилбәр керә. Рәшид булдымы соң? Шәһруллина кулдан ычкындырмадым. Юк. Үз күзләрем белән күрдем бит. Рәшид шул. Рәшид. Юк булмас. Күземә генә күренгәндер. Моның булуы мөмкин түгел. Рәшид. Ходаем. Нинди гөрләп торган дөнья иде. Хәзер тып-тын. Ничек әле теге шигырьдә? Кайчандыр анда учак янган, көләчә пешкән көлгә күмелеп. Хаста шушы ташландык өй хәзер. Син кайратып киткән күңелем. Кемнең шигырь әле ул? Рәми абыйныкымы, әллә Бикбайныкымы? Ходаем. Агыйскә төште. Дилбәр, сеңлем. Әллә шигырь сөйләдең инде? Әллә үзең яздыңмы? Юкка, шул шигырь чыгаруыңны ташладың. Беренче шигырың 5-тә укганда ук Пионер газетында басылган иде. Үзеңне шагыйрә дип йөреттек. Япа, яшь чакта кем шигырь язмаганда, кем шагыйрь булмаган. Шулай түгелмени? Ә син нигә шым гына мине тыңлап йөрисең? Юк, сеңлем. Әниемнең берәр яткәре ятмыймы дип келәткә кергән идем. Белеп булмый, киленнең яшереп куюы да бар. Карасам, теге син алып кайткан кабер ташлары ята. Үземне зыяратка килеп кирдем икән дип торам. Шигырем дисәм, синең шигырең ишетелде. Таптыңмы соң? Нәрсәне әйтәсең? Кабер ташларынмы ни? Күрдем. Әнигә дә, Фәнискә дә бер иштән ясаткансың икән. Келәткә нигә кергән идең соң, апа?
Әнинең яткәренне таптым. Үрлеккә бер самауыр илеп куйганнар. Патша заманынан калган шикелле. Ике шикәсе дә медаль белән тулган. Соң кара әле, сеңлем. Киленнән сорасам бирер микән? Искегә исе киткән. Шушы апам гомер буе кызык булды. Сиңа нәрсәгә иске самавыр? Кайткач үзеңә японский электр чәйнек алып бирәм. Розеткага тыгып та җибәрәсең, кайнатып та чыгара. Куй, сеңлем, акчаңны әрәм итмә, чәйнегем бар минем. Анауы, кабер ташларына да әллә күпме акча әрәм иткәнсеңдер. Әйт әле, ни хак булды, икесенә күпме түләдең? Апа, эш акчадамыни? Соң акчаң чыгып бармыйдыр әле? Дилбәр, килен җиңелгә сабышты, синең белән миннән көтеп тик ята. Дилбәр, сеңлем, соң син килен белән сөйләшкәнсеңдер, ул нәрсә дигән була? Апа, аның кайгысы булдымыни? Ятсам да, турсам да, әнием күз алдымда һич кенә дә оныторлык түгел, апа. Эй, Ходаем, әни исенә төшкән берәүнең. Үпкәләп ятмыйдыр әле. 40 үткәрдек. Каршыклар канәгать таралды шикелле. No, Дилбәр, син хәерне дә мул өләштең, мул. Уф. Бакчага су сибелмәгән. Әллә бүген кайтырга инде автобус нишәдә икән? Ашыкма, апа. Бергә кайтырбыз. Үзеңне күргәндәй булыйм. Маһир әби чирләп тора икән. Әнинең 40-ын укытырга да кira алмады, булмаса, әбигә күчтәнә җибәрим. Нурия, килен, чыгалы монда. Дөрес. Шакыр шуны. Сөйләшеп куй, күңелдә калмасын, әйт үзенә. Апа, син дәштеңме? Әйе, килен, мин чакырдым. Буралы, Маһир әбигә бәлеш кертеп чык. Коръән ашыннан авыз итсен. Әнинең ахирәте булды бит. Әйе, шул дугасын укып ятсын. Сәлам әйтергә онытма. Ярар. Үзем дә шул якка барырга тора идем әле. Сабир абыемнан тавык сыйдырасым бар иде. Нигә ул тавыкны фәнилдән генә суйдыртмыйсың? Эй, куй, апа, фәнилдән буламысың инде, нечкә күңелле бит ул, жәлли. Тавыгыңны китер, килен. Үзем генә муенын үзеп бирәм. Әлегә ним күрмәгәндә үзем суя торган идем, бер авырлыгы да юк аның. Апаңның кулынан килмәгән эше юк. Куй, апа, кеше күреп калыр килешмәгәнне. Күрсәң ни булган? Кеше суярга җыенмыйм да инде. Күлмәгеңне буярсың. Хәзер тиз үк урап киләм мин. Карый, апа. Бакчасын. Шау алма. Кайчан үстереп өлгергән. Нигә? Дәшмисең? Алма. Нигә? Безгә үсәмени ул алма. Миндә алма кайгысы юк. Минем менә шушы дөнья өчен башым ката. Апа, сиңа соравым бар. Ай, шушы өй турындамы, әйтсің? Өй дип. Юк. Менә әйтик, син бер сер беләсең ди. Ләкин аны әйтергә ярамый. Шул серне башкалар да белсә, ничек булыр икән дигән идем. Әлләше.
Күп белсәң, баш авыртадыр ул. Хәйр, кеше белсә сер түгел инде ул. Әйт әле, нәрсә турында? Юк, ярый. Әйтмим, булды, онот. Булды. Сер. Сер дисең инде. Бөтенесендә кешегә сөйләп бетергә ярамыйдыр ул. Беләсеңме? Кемнәр серне тота белә, ассаң да, киссәң дә әйтмиләр, бер сүз дә чыкмый алардан. Кемнәр? Зомбилармы? Зомбилар. Зомбилар. Алар да булган кеше. Түгел, сеңлем. Алар түгел. Кемнәр соң? Үлгән кешеләр. Гүргә кергән сер бер вакытта да чыкмый да, ишетелмий дә, мәңгелеккә юк була. Үлгәннәр дисеңме? Уемны укыган кебек сәер сүзләр әйтеп ташладым. Нинди сәерлеге булсын? Гүргә керер сернең җиргә әйләнеп кайтканын ишеткәнең бармы? Дөрес сөйлисең бугай. Ишеткәнем юк. Фәнил, Дилә, Ләйлә, Гөлнур керәләр. Мулла бабай киттеме? Безнең дә чәй эчәсе килә. Күптәннән китте мулла бабаң кызым. Хәзер җиңгәгез чәйне яңартып җибәрер. Без елгага төшеп су кердек. Фәнил, улыкаем. Син хәзер безнең нәселдә бердән-бер ир заты. Коръән чыкканда син дә катнашсаң яхшы була иде. Мулла бабайны озатырга кеше дә булмады. Дилбәр апаң машинасы белән үзе илтеп куярга мәҗбүр булды. Куй инде, өлгерер әле Фәнилне ул кадәр җикмик. Без аннан башка суга керергә куркабыз. Улай да шуңа йөзәр икән. Җәй буе шул судан чыга белмәде бит. Кап-кара булып яна торган иде. Бер кайтканымда негр малай тройка дип куттырмышты. Әллә ничек кояшта тиз янамда куямсың? Фәнил, улым, кәләшең белән таныштыр әле. Килен балакайны күрик. Яле, исемең Дилә бит әле. Юкла, мин Дилә түгел. Мин Гөлнур. Әни хаман булачак киленен танымый. Әни менә бит Дилә. Хаталанган бу нигә гафу итегез. Дилә, нигә оялып читтә торасың? Я, үзеңне күргәндәй булыйк. Димәк, Фәнилнең булачак кәләше син. Бик яхшы. Бик яхшы. Ничек кәләше? Фәнил әле өйләнмәгәндә инде. Сөенчегә миңа бүләк. Фәнил белән Дилә өйләнешә. Без Дилә белән әлегә әйтми торырга сөйләшкән идек. Дәваныбыз бит яңарак үлде. Кабалану уңайсыз булыр кебек. Менә кызык, өйләнешергә йөриләр. Мин белмим дә. Бәй, без өйләнешәбез дип лаф урып йөрмәсләр инде. Әнием Сабира белән Диләне сорап кайттылар инде. Закламый той. Тойга әзерләнегез. Тиз. Бик тиз. Мин сезне булай гына дуслар чәйриләр дисәм. Дуслашса, өйләнешмәскә дигән сүз түгел ич. Карагыз әле ничек пар килгәннәр. Чынлап та бигрәк пар килгән кыз икән шул. Үтә кызыл тиз уңа. Куй әле апа. Күргәзмәгә куйган кебек. Мин дә шулай дим, уңайсыз мин уялам. Мин сездән моны көтмәгән идем. Тәк өйләнешергә булганнар икән.
Кеше үлсәм ишетми каласым булган. Я. Шотланда кой. Тик кутларга ашыкма, туйда да өлгерерсең. Шулай бит? Миңа калса, кабаланмыйм. Әйтми йөргәннәренә җаным кия. Дилә минем ахиратым бит. Ярай. Бәхетле булыгыз. Сезнең самый чәчкә аткан чагыгыз. Тигез гомер итегез. Рәхмәт. Дилбәр апа, теге сез чыгыш ясаган митингта мин дә булдым бит. Сез шундый кыю икән, ничек курыкмадыгыз, теге депутатка чатнатып әйттегез дә куйдыгыз. Куркыр заманалар үтте инде. Гаделлек өчен без көрәшмәсәк, кем көрәшер? Яшьләрне безгә әйдәргә туры килә. Шулай түгелмени? Шулай бит. Дилбәр апам кебекләр күбрәк булсын иде. Мин сезне шул митингта телевизордан күрдем. Фәнилнең апасы икәнлегегезне белмәсәм дә сокланып карап тордым. Сез шундый тыныч, итәгатьле. Шушы кадәр кыйлыкка кайдан өйрәндегез? Дилбәр апа, сезнең кебек булырга иде. Дилбәр апа. Әйдәгез өйгә керик. Балалар. Теге оятка. Менә кунакларны онытты ахры. Китте дә югалды. Бер аягын алганчы, икенчесен эт ашый бит. Юкымсырап йөри бит. Юкымсырап йөри. Алла. Ни булды? Әнә шунан түшәмендә асылынып тора кара йылан. Я? Кит. Йылан түгел дә инде элмәк түгелмесең. Әнә бит бурганып тора. Шәшемне рәтлип дигән идем. Кулым эләкте. Уф, әллә тешләде инде. Туктагыз әле. Шушымы? Бу бит кайыш. Бил кайышы. Ой, Фәнил. Туктале. Бәй. Минем кайыш бит бу. Үткән кайтканда элмәге зилгәч ташлап киткән идем. Нурия киленсез чиләгеләр өчен түшәмгә тагып куйган. Тапкан илгәчне Ходаем. Уф, кутым калмады. Һаман йөрәгем ләпилдәп тора. Булды. Үтерәсең бит, Рәхмә Дилә. Кайыш чакмый ул. Фәнил. Улым. Кил әле монда. Утыр әле. Беләсеңме? Нәх шунда синең бишегең эленеп тора иде. Минем? Әйе. Фәнисенебез. Больницка ятар алдыннан ясап киткән иде. Тик үзе генә сине тирбәтә алмады. Без сине шундый ярата идек. Ял сайын тик сине генә күрергә кайта торган идек. Сине хатта шибәрәни дип йөртте бит. Шулай. Беренчегә барганчы шулай дип эндәште. Фәнил, улым, кил әле. Моны нәрсәне алып ташла әле. Кеше куркытып ята. Кой апам. Кирәге тими калмас. Нәрсә син безне әллә бишексез генә дөнья көтәрләр дип уйлыйсың? Караны, малайың үзең кебек бишектән йыгылып төшмәсен. Кем ягылып төште, минме? Шул, син бишектә йоклап ятасың. Без монда зур гына бер алмагач бар иде. Шунда чәй эчеп утырабыз. Бер заман син елап җибәрдең. Дилбәр белән йөгереп керсәк, син идәндә ятасың. Апаң ни каты куллы бит, бишекне җимерде дә ташлады. Җитәр. Әйдәгез, өйгә керегез. Хәзер чәй кайнар. Әйдәгез. Ходаем, булачак килен бигрәк кыланчык икән. Инде апа, менә дигән. Ярый. Дилбәр, Нурия килен белән бүген сөйләшәсеңме? Апа, бигрәк уңайсыз. Күрмисеңме? Юк, нәрсәсе уңайсыз? Әді үзем башлыйм. Белсен, өй безнеке, без әнинең кызлары. Монда безнең дә өлеш бар. Шулай да бит.
Киленгә турыга әйт. Сирәк кенә булса да авылга кайтабыз. Соң шунда тукталмый кая барыйк? Узакламый шәйдәшереп тормас әле. Берәр килмешәк бабайны йортка кертеп шынлап хуҗа булып алса. Шулай да, апа. Бу йортны Фәни синем төзеде. Киленнең әти-әнисе ярдәм итте. Минемчә, өй Фәнилгә калырга тиеш. Соң әлбәттә Шулай түгелмени? Фәнилгә. Апа, нәрсә бүләк итик? Туйга шәп бүләк була. Фәнилнең йортын Фәнилгә бүләк итәбезме? Соң, әле генә үзең әйттең бит безнең дә өлеш бар дип, апа. Ой, Аллам, соң өлешем бар дип мин өйне уртага бүлеп, өлешемне Уфага күтәреп китмәм бит инде. Алла, бу үй миңа бөтенләй кирәкми. Шушы яшьлегемне искә төшереп тик тора гомердә күрмәсәм дә үкенмим. Дилбәр, сеңлем, җәйләрен берәр атнага гына булса да кайтып торсаң начармыни. Соң безнең яшьтә һава алыштыру камачауламас. Хәзер диңгезгә барып булмый. Ә монда газ кергән, бакча зур. Дилбәр, сеңлем, син бит юрист. Әйбәтләп аңлат. Килен бит үз кеше, аңлар. Күзләрем шуңа. Менә күңелне тырнап тик тора. Теге сереңне әйт әле. Кайсы сер тагын? Белмәмеш булды да куйды. Соң үзең әйттең. Бер кемгә дә әйтмәгән серем бар дидең. Апамны. Юк, апа. Әйтмим. Сөйләсәң сер булмый инде ул, әйтмим. Ана, Нурия кайта. Дәшмә. Киле. Әллә барып та килдең инде? Әйе, кайттым, апа, кайттым. Бигрәк тиз урадың, килен. Маһира әби көне буе бер үзем утырып китте. Биянамны искә төшереп, елашып алдык. Әйтәм, шашынып беткәнсең. Сезгә күп итеп рәхмәт әйтте, хәтта шатланды. Әниләренә шагыннар икән, юмартлар диде. Апа, шәй кайнагандыр. Бар әле яшьләргә шәй эчер. Ярар. Караны, шикләнеп торма. Киленгә турыга әйт тә куй. Ярар. Килен. Кайгыга батып сөйләшеп тә алганы юк, эш. Киләле. Утыр әле монда. Бераз сөйләшеп, серләшеп алыйк, икәүләп кенә. Эй, апа. Биянамны оныта алмыйм. Соңгы көннәрдә бигрәк интекте бит. Кой инде, килен, кой инде. Үз әниеңдәй карадым. Рәхмәт сиңа. Кичә үк бирермен дигән идем. Килештермәдем. Нурия. Мә. Сиңа алтын шылбыр. Миннән бүләк булыр. Исән сау тагып йөрі. Рәхмәт, апа. Синең төсең итеп кенә тагырмын инде. Ничек сүз башларга да белмим, килен. Бер шетрекле мәсьәлә бар бит әле. Әйт, апа, күңелеңдә калмасын. Киленкәем, син әллә ни уйлама инде. Сөйләшик, киңәшләшик. Мин аңлармын, апа. Өйне Фәни синең белән сез төзедегез. Моны бөтен авыл белә. Ләкин өй әни исеменә язылган икән.
Нигә вакытында үз исемеңә күчермәгәнсеңдер инде. Бәхәс тә тумас иде. Нурия, хәзер өйгә кем хуҗа булыр икән? Бәй, кем хуҗа дип ни инде? Әле аның кайгысы да булмады инде, апа. Менә Фәнил кайтты, биянамның 40-ын үткәргә кирәк булды. Кем хуҗа дип? Биянам үлгәнче өй Фәнилгә калсын дип ятты да ул. Фәнилгә дигәч, Фәнилгә? Моңа мин дә риза. Үзең нәрсә эшләрсең икән соң? Туйны үткәрик, соңыннан күз күрер. Әйе шул. Яшьләр еркенләп яшәсен, берәр җае чыгар әле. Бәлки, әлегә әтиемнәргә дә яшәрмен, әнием дә чирләп тора иде. Кияүгә чыгарга уең юкмы? Уфада минем танышлар күп. Телисеңме, берәрсенә димлим? Куй, апа, мәшәкатьләнмә. Мине кайгыртуың өчен рәхмәт. Мине әле улымның бәхете генә борчый. Атасыз үскәч, бигрәк басынкы, гел уйчан, дөнья тәҗрибәсе дә юк. Шулай инде, киленкәем. Үзең бигрәк аядың бит, үзең өф итеп кенә үстердең. Берәү генә бит. Ярый әле Дилә белән табышты. Мәхәббәт шулай итә икән. Күз алдында канат үсте дә китте. Бәбекәемнең. Мен өйнең Фәнилгә калуына каршы түгел. Туйга бәлки бүләк шул булыр. Шәп бүләк, шәп. Мондый дөнья эләксәме? Ярый. Синең шәп булсын, киленкәем. Байтуриннарның нәсел агачы кырымасын. Кырырга тиеш түгел. Шулай түгелмени? Шулай бит. Апа, улым әтисенең нәселе руына тап төшермәс. Йомшак күренсә дә әтисенә шап. Бер эшкә тотынса эшлим дә үлим дигән кебек ябыша ул. Синең белән ничек сөйләшергә дә белмәссең, фәрештә. Киленкәем, бер әтнәкәсе бар бит әле. Беләсеңме? Өйгә Зөлфия апам дәгъва итә. Миңа бирегез, дача ясыйм ди. Эй, Аллам. Эй, Ходаем, күңелкәйләрем сизенгән иде. Әйтәм, тырт-мырт сөйләшә бит ул минем белән. Шулай шул. Мирас бүлешәм дип мәрхүм энесенең хатынын улы белән ничек урамга чыгарып җибәрергә уйлыйдыр, аңламый. Эй, бит иркен, кайтсын да шушында яшәсен, теләгән вакытта килсен. Әйттем, аңлыймыны. Җиңәрлек түгел, шәһәрдә үз җае белән яшәп өйрәнгән, аңламый. Диләне соратырга баргач, кодагый иң элек сорады, яшьләр кайда торачак ди. Мин Фәнилгә кала дип әйткән идем бит әле. Яшьләргә каршы барып булмас. Яшәсеннәр. Яшәсеннәр. Рәхмәт. Дилбәр апакаем, рәхмәт. Изгелегеңне гомергә дә онытмам, рәхмәт. Ноя, киленкәем. Әйдә, өйне минем исемгә языйк. Имештә туйда Фәнилгә мин бүләк итәрмен. Шәп бүләк. Шәп. Югыйсә, апамны җиңалмассың. Шулаймы? Ялла. Нурия, шул. Эй, шулай шул. Дилбәр апакаем, минем Зөлфия апа белән низаглашасым килмим. Үзең берәр җаен табырсың инде, Дилбәр апа. Үзең. Әллә ул бер коймак ашадым инде. Өйдән яшьләр чыга. Соңыннан Зөлфия күренә.
Шулармы? Өйдә эссәни утырлык та түгел. Бигрәк шибен күпеле бөтен авылдан җыелганнар инде. Күршенеке дә инде. Фәнил, Әу. улым, менә үзең хуҗа булгач, шушында матур итеп алашык тезеп җибәрерсең. Яг апа, мин агач сөйләштем инде. Иң беренче зур иттереп мунча салам. Без кунакка килербез, әни шулай бит? Шулай. Дилә мунча ягып куярмысың? Дилә, син мунча яга белмисеңдер әле. Әйт әле, беләсеңме? Әллә тагы. Ей Алла, мунчагыз титәп куймасын инде. Я, булмаса. Әни белән Фәниснең кабер ташларын яңартып килик. Фәнил улым, Әу. кел монда. Бар, ташларны ипләп кенә Волганың багажнигына чыгарып сал. Ә ашкыш, машинаны син йөртерсең. Yes. Улым, мин дә барырмын дигән идем бит әле. Килен, машинага күмәкләп сыярбыз микән? Әни, без синең белән соңыннан барыбыз, яме, икәүләп кенә. Шулаймы? Ярар, барыгыз улым, бар. Нурия, сез опам белән шул пасала торыгыз. Без барып килик. Син апага өй турында сөйләнмә. Нурия, килен. Нурия, килен. Келә төрлегендә бер самавыр эленеп тора бит әле. Кемнеке ул? Әлләше. Мин килен булып төшкәндә үк бар иде инде ул. Әллә ошадымы? Ошаса ал үзеңә. Охшый дип борынгы инде. Әниемнең берәр истәлеге булыр дигән идем. Ал. Ялтыратып җибәрсәң менә дигән була ул. Рәхмәт инде, килен. Әниемнең берәр истәлеге итеп тотармын. Нурия, килен. Син Дилбәр белән сөйләшкәнсеңдер ул? Нәрсә турында? Туйны әйтәсеңме? Һаман әйтмәгән икән. Нигә? Нәрсә турында дип ни? Менә шушы өй турында. Эй, апа. Шуның кайгысы булды менә инде. Туй үткәрергә кирәк. Акча шамалы гына. Син акчаны Дилбәрдән сораптыр. Ул бит бай. Ай, харап. Тагын машина сатып алган. Кызына фатир эләктергән. Иләмәгән, сукмаган кияүгә чыкса бүләк итә имеш. Әлдә Дилбәр апам бар әле. Биянамның кыргына да әллә күпме күчтәнәш төяп кайткан. Безнең өчен сизелми дә калды. Килен. Син апаңа бик ышанып барма. Ул синең белән мине генә түгел, әллә кемнәрне утырткан кеше. Әнә, икенче ерендә ни көнгә төшергән, бер тиенсез куып чыгарган. Ансы эчә диләр дә инде. Нигә эчсә? Хәзер кем эчми? Ә менә булса, мин дә эчәм. Куя, юкмы берәр яртың бар әле чыгар? Тегеләр юкта иркенләп утырып калыйк. Эй, апа. Эчкәнемдә аракы тотканым да юк. Көпә-көндез ничек эчеп утырмак кирәк булай да урам тулы исерек. Ай, Аллам, йөрүләренең, эшенең, сүзенең бер генә рәте дә юк бит, Ходаем. Син һаман туй өчен борчыласыңдыр инде. Борчылма. Минем бераз акчам бар. Биреп торырмын. Рәхмәт инде, апа. Әлдә сез бар. Кеше алдында Фәнилне ким хур итмәскә иде.
Аңа кием кирәк, кодагый кызны киендерерсең дип ныктыра. Күмәкләгән яу кайтарган махы бирмәбез. Рәхмәт, апа. Рәхмәт. Күңелемә җиңел булып китте. Нәрсә? Авыр чаклары да буламы әллә? Юк та. Дилбәр апам... Я? Нәрсә ди Дилбәр апам? Әйт әле. Юк. Дилбәр апам да сирәк кайта дип әйтмәкче идем. Менә алтын шылбыр бүләк итте әле ул. Бир әле карыйм. Алтын дисең инде. Менә шушыны алтын дидеме? Ялтырап тора да. Зөлфия апа, сиңа бер сорауым бар минем. Менә нигә соң сез бик сирәк кайтасыз? Җәйләрен теләгән вакытта кайтыгыз. Теләгәнчә күңелегез булганча торыгыз, Зөлфия апакаем. Чынлап әйтәсеңме, киленкәем? Чынлап әйтәм. Зөлфия апакаем, чынлап әйтәм. Кайгыларыбыз гына түгел, шатлыкларыбыз да уртак булсын. Зөлфия апакаем, кайтыгыз, торыгыз. Нурякаем. Киленкәем. Менә шушы сүзең генә кирәк иде бит безгә. Зөлфия апа. Зөлфия апакаем. Истәрбез инде. Киленкәем. Нурия. Кайгыга батып, сөйләшкәнебез дә юк бит. Әллә берәр ярты алыйммы соң? Чынлап та үзең әйтмешләй. Куй, киленкәем, мин бит сынап кына әйткән идем. Әй, булмаса. Бар әле, теге тәмле генә кызыл бар бит әле. Рябина. Акчасын үзем бирәм. Бар, киленкәем. Тиз генә бар, алып кил әле шуны. Йөгердем мин. Йөгердем, Зөлфия апакай. Китте. Йөрәгенә әйткән идем, ошонда да куйды. Әй, ишсә тагы. Мировайны юарга кирәк тә инде. Ай Алла. Шулпам салынмаган бит, яллам. Җилфере җил искәндә, илә бүлә бүдрәк тал. Җилфере җил искәндә, илә бүлә бүдрәк тал. Зөлфия чыгып китә, Фәнил белән Дилә керә. Фәнил, ку-ку. Дилә? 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 Дилә. Кадерлем минем. Синең белән бергә булуыма һаман ышанып җитә алмыйм. Барысы да төш кебек. Кинәт кенә уянырмын да барысы да юкка чыгар кебек. Син озак йоклама. Кичә дә соң килдең. Я, әйт әле. Кайда йөрдең? Дөресен әйт. Соң әйтеп торам бит инде. Көтү кайткач ятып торган идем, йоклаганмын да киткәнмен. Йоклагач, нигә тордың соң? Ятар идең, мендәреңне кочаклап. Торды сиңа. Бер әллә нинди куркыныч төш күреп уяндым. Я, сөйлә әле. Тиз бул, беләсем килә. Кой, искә төшерәсе килми ул. Аламат шул. Булсын, мин дә белергә телим, сөйлә. Шул әлеге без икәү инде. Кем белән? Синең белән без икәү. Шуннан? Бөркет тауында шулай җиләк җыябыз имеш. Җиләк күп кып-кызыл, палас кебек түшәлгән. Бер заман теге кыялы битләүккә барып чыктык.
Җиләк өстебезгә ишелгән кебек. Кит, юкмы сөйләмә. Кыяда җиләк үсми дә инде ул. Төш бит ул, төштә үсә икән шул. Кып-кызыл җиләк тәлгәшләре тыпырдап җиләкләребезгә тулаган малай. Шын кып-кызыл кан кебек. Ә без шатланып җыябыз да җыябыз, җыябыз да җыябыз. Кыя буйлап өскә таба үрмәлибез. Шуннан чиләкләребезне тутырдыкмы соң? Тутырды сиңа. Бер заман малай бер зур таш дөбердәп өстебезгә тәгәри башламасынмы? Сен шунда ук шылгансыңдыр инде, бит. Шула сиңа. Сине шушылай күтәреп алыйм дисәм, Я. син янымда юк. Җиләкләрем карыйм, җиләкләрем буш. Бер тик җиләк булса ичмасам. Тегелә йөгерәм, син юк, булай йөгерәм, син күренмисең. Төртләп уянып китсәм, йөрәгем төп тибә. Үзем еш тыналам. Сәгатькә карасам, сәгать 12 тулып бара. Ә син янымда юк. Тукта. Ә мин кая югалдым? Юк. Мин синең янында булырга тиеш идем. Минем югалуым дөрес түгел. Хәер, мин нәкъ шул минутларда сине терги капка төбендә көтеп тора идем. Ишеп беткәнмен. Ә мин йөгереп килдем дә сине кочаклап алдым. Әйтәм, йөрәгең дөп тибә. Сине сагынганга күрә ул. Сине югалтудан куркканга. Дилә, шанасыңмы? Мин әле дә сине югалтудан куркам. Шуны бел, Дилә. Синсез яшәү юк миңа. Шанасыңмы? Шанам. Мин дә синнән башка яши алмыйм. Аптырыйм. Моңа кадәр синсез ничек яшәгәнмен икән, ә? Тик кара аны, башка йоклап сыңлап йөрмә. Көн сайын капка төбендә ишеп тормам. Син мине йоклап кына ята дип уйлама. Моны такталар нигә киптергән салганын беләсеңме? Әллә инде? Кемә ясарга әйтәсеңме әллә? Кемә сиңа? Бишек такталары бит бу. Бишек ясап куярга булдым. Шушы такталарданмы? Әйе. Бигрәк узын да инде. Булса ни, сыңынан кисәрмен. Әгәр игезәкләр туып куйса. Ул чакта икене ясыйсыңмы? Юк. Парлап ничек тирбәтерсең икән, ә? Ызын итеп ясыйм. Шушы очына берсен салам, бу ягына икенчесен салырбыз. Шулай дип. Бу тамаш өчен баш-башына исемнәрен язып куям. Мин аларны ипләп кенә тирбәтермен. Менә шушылай гына. Шаллап аккан елга тынып-тына, йокысыннан таулар уяна, таң йылдызын сызып ата, беткәнен кире кайта. Ак биләүдә
Гөлнур керә. Сез булмагач, өйдә бигрәк күңелсез. Бер үзем. Өйдә кеше күп тә инде. Әйдәгез өйгә керик. Мин монау такталарны келәт башына гына салып киләм. Кояшта ярылып куюлары бар. Сез барыгыз, керә торыгыз. Мин хәзер. Гөлнур, әйдә, өйгә керик. Мин кайтам, кәефем юк. Кергән син кер. Син бит килен бу йортта. Хуҗабикә кеше. Әллә миңа үпкәләдеңме? Үпкәләдеңме? Синең миңа ахирәт булуың. Астыртын гына кияүгә чыгарга йөрә миңа әйтү дә юк. Ахирәткәем, ачуланма инде. Фәнил әлегә әйтмәскә кушты. Бөтенесе өчен дә сюрприз булсын ди. Сюрпризыгыз бик хәтәр булды инде. Башыма тындырдылармы дип торам. Дә, кызыкай. Егетнең иң асылын эләктердең бит. Эй, Гөлнуркаем, ул шулкадәр әйбәт. Бәхеткәем шулдыр инде. Бөтен дөньяга кычкырасым килә, беләсеңме? Мин бәхетле. Фәнил белән бәхетле. Әйе, син хәзер бәхетле. Дилә, карале. Нигә шулкадәр ашыгасыз? Бераз көтеп торсагыз. Син нәрсә? Туктале, кил әле. Беләсеңме? Мин озакламый тагын да бәхетлерәк булачакмын. Мин бу көнне шулкадәр көттем. Без мәңге бергә булачакбыз, Гөлнуркаем. Без бит беләсеңме? Я, зарыктырма. Тагын нәрсә? Юк, әйтмим. Туйдан соң беренче булып син белерсең, яме? Әлегә мин иң бәхетлесе. Дилә. Гөлнур, сез нигә кермисез? Әйдәгез, безне көтәләр. Менә бит, Гөлнур ялындыра, кайтам ди. Мин кайтам. Өйдә эш күп. Гөлнур, кайтма инде. Эш бетми ул. Тагы су буена төшәрбез. Мин дә шулай дим. Өлгерерсең әле. Әйе. Ярый. Кичен очрашырбыз. Әллә үпкәләгәнме? Кем белсен аны? Кылтайды да куйды. Кияүгә чыгуыңны миңа әйтмәгәнсең ди. Менә кызык. Син туйда шаһид итәм дигән буласың. Тукта. Сезнең арада бер хәл булдымы әллә? Караны егет көнләшә. Юкчы. Былай гына. Мин армияда чакта хат алыштык инде. Дусларча гына булды. Ул хәлләрне язгалап торды шунда. Әнә бит. Әйтәм үпкәләде. Юк инде ахирәт. Соңладың. Хәзер Фәнил минеке. Мин аны берәүгә дә бирмим. Шулай бит? Әлбәттә, хәзер безне берәү дә айыра алмый. Ей, балалар. Килен, каралы ни дип булып кызарган, мәле ашап җибәр. Миңа? Мә улым, сиңа да бар. Сез Уфа Нур Татар дәүләт театры артистлары башкаруында драматург Ралиф Кинҗабаевның «Гүргә керер сер иде» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15:10 яңгыраячак. Казан сөйли. 15:10. Татарстан радиосы үзенең якшәмбе тапшыруларын дәвам иттерә. Театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Уфа Нур Татар дәүләт театры артистлары башкаруында драматург Ралиф Кинҗабаевның «Гүргә керер сер иде» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Алдан спектакльнең беренче өлешенең эчтәлеге турында берничә сүз. Авылга әниләренең кырыгын үткәрергә дип апалы-сеңле Зөлфия белән Дилбәр кайта. Туган нигездә аларны улы Фәнил белән киленнәре Нурия каршылый. Фәнилнең туйга әзерләнгән чагы. Шунда кәләшнең кайчандыр Дилбәр üzülеп сөйгән һәм мәңге онытылмаган егетнең кызы икәнлеге ачыклана. Дилбәр күңелендә хисләр өйрө куба. Ләкин бу сөю хисләре түгел, җавапсыз калган мәхәббәт өчен
үч алу хисләре. Шулай итеп, спектакльнең дәвамын тыңлыйк. Бар күңелченнәр. Нурия, килен, коралы сөйләшеп алыйк. Сезнең туй кайчан, ничәшәр кеше сөйләштегез? Безне дә чакырасыздыр улы. Япа чакырмыйча, туйның иң түрендә сез утырырсыз алабыз. Айым, әни, без Дилә белән классташларны да чакырабыз, ярыймы, әни? Ярар, улым, ярар. Әни, мин кияү егете итеп Заһирны чакырам. Ул Адгул алып кайта. Бик әйбәт булган. Фәнил, ул малай миннән белки түгелме Заһирны әйтәм? Сеннән озынрак әле ул. Алайса Дилә, мин синең яктан шаһит булам. Әни рөхсәт ит, мин бер кашанда туйда булганым юк. Ләйлә, син бит кайын сеңле, сиңа ярыймы? Кайын сеңлегә ярамый дип кайда язылган? Юк бит андый закон, әни. Юк, кызым. Юк андый закон. Мин Гөлнурга әйтермен дигән идем бит әле. Гөлнур ЗАГСта булыр. Мин туйда теге зәңгәр күлмәгемне киям. Кияү егетенең күзе шар булсын. Менә килен. Кияү егете булды. Кызлары берәү түгел, икәү. Инде вакыт кына калды шикелле. Сиңа калган вакыт инде ул. Калган Алла кулында инде, апа. Хәлеңне аңлыйм, килен. Борчылма. Кулдан килгәнчә ярдәм итәрбез. Рәхмәт. Яшьләрне үзем киендерәм. Ялдан соң килсеннәр, теләгәннәрен сайлап алырлар. Туйлык кына акча табарбыз. Дилбәр апа, гомер булса бер кайтарырбыз әле. Шулай бит? Бәхетле яшәгез. Шул иң зур рәхмәт безгә. Шундый пар килгәнсез. Карап кына торырлык. Тигез гомер итегез. Шушы туйда Фәнис туганым да булса икән. Нинди күңелле йөрер иде. Тагы әнием булса икән. Ох, шешкәле күлмәген кияр иде. Үзенчә җырлап, шатлыгыннан җылап тик йөрер иде. Фәнилнең кайтуын көтте бит. Тәки Фәнилне көтеп алды бит. Тик оныкларын гына ярата алмады. Фәнил улым, Дилә килен. ЗАГСтан соң әни белән Фәниснең каберенә чәчәкләр илтеп салыгыз. Ләйлә кызым, Әвәне, 2 букет әзерлә. Янып торган розалар булсын. ярар әни әзерләрбез. Нурия килен, сиңа үпкәле яздым әле. Фәниснең кабер ташы бигрәк искергән, язуы да танылмый. Әни, Ау кызым, мин Байтурин Фәнисне яңгылыш Фәнил дип укый яздым. Вәт мәзәк, мин тере, кабер ташы әзер. Көлке түгел бу, тыйнак булыгыз. Сез теге каберне Фәниснең каберендә ипкә китердегез. Әйе. Икесенә дә яңа таш куйдык килен. Каберләр яңаргандай булды, зиярат ямләнеп китте. Соң Фәниснең элекке ташын әйтәм, урынында калдымы? Кузгатмадыгызмы? Юк, әни, мин аны көчкә актарып алдым. Җиргә батып беткән. Улым, кем кушты, кем рөхсәт итте? Мин куштым килен. Иске таш энемнең каберен ямсызлап ята, мүкләнеп беткән. Искесе кайда? Әни, мин аны чүплеккә илтеп ташладым. Ерак түгел, якында гына. Улыкаем, син балам. Әни, киен Әни, гафу ит, мин бит белмәдем. Ярый инде, улым. Хәерлегә булсын. Мин юкка шымландым, ахры. Бер дә юктан сезне куркыттым. Әни, кием телисеңме?
Бүген үк кабер ташын урынына куям, яңасы кырына. Тик син генә борчылма. Бер үзеңне сакланыйм. Куй, улым. Һәр ырымга ышанып бармыйк. Дилбәр апаң дөресен әйтә. Без бит әле үләргә җыенмыйбыз. Менә туеңны үткәрик. Өйгә килен төшсен. Эй, улыкаем. Минем бит синнән дә якын кадерле кешем юк. Бәхеткәйләреңнән генә яздырмасын инде Ходай. Ятсам да, торсам да Ходайдан шуны гына ялынам. Сине генә уйлыйм. Әни, бәхет бит безнең үзебезнең кулларыбызда. Шушы әтиннән салган йортта. Үзебез эшләрбез, апамнар. Диләнең әти-әнисе ярдәм итәргә әзер тора. Күрерсең әле, әни, менә бездән дә бәхет яшәгән кеше булмас. Алла буйырса дип әйт, улым. Алла буйырса диген. Алла буйырса, әни, Алла буйырса. Улым, бигрәк бер катлысың да инде, мин әйтеп тә өлгермәдем, кабатлый да башладың. Чөнки мин сиңа ышанам, әни. Син бит мине һәр вакыт яхшылыкка өйрәттең. Әни, беләсеңме, Дилә миңа нәрсә диде? Сиңа Биана дип эндәшергә теләми. Әни дип әйтсәм ничек булыр икән ди. Бәй, үз әнисе кебек күрсә. Ярый, әлбәттә, мин каршы түгел. Рәхмәт инде. Аллам. Апаларың кайта түгелме? Шул. Әнә, кай әле үзләрен каршы барып алыйм, улым. Ярыймы? Әллә тик утырганчы бишек ясый башларга инде. Так. Бишекне ничек ясыйлар әле ул? 4 тактаны кагасың да, астынан брус белән ныгытасың. Әгәр дә игезәкләр туып куйса. Эх, Алла буйырса, Алла буйырса. Вакыйга авылда, шушы ук урында ишек алдында бара. Ләйлә белән Фәнил керәләр. Так. Алла бирсәм. Улай булды. Так. Фәнил, Оу, әйт әле, синең теге җегетең кашан кайта? әллә тагы бер атнадан кайтам дигән иде. Аның ни кызы көтәдер әле. Мин туйда утырганда көнләшер әле мөгаен. Юк, яраткан кызы юк аның. Монсы яхшы. Аты шахид булырга юкка ризалаштым дип үкенә башлаган идем. Синдә аның карточкасы бармы? Ә нигә ул сиңа? Соң күрергә иде. Мин теләсә кем белә туйда утыра алмыйм да инде. Әйт әле, минем кебек шибәрме? Белмим, тагы егетләр ничек шибар була икән ул, ә? Киң җилкәле, түгәрәк йөзле шундый. Симез түгелме? Як инде, як, озын буйлы, көчле мускуллы. Куй әле юкмы сорашма. Ләйлә. Әйдәле икәүләп Диләләргә барып килик, ә? Ярый барыйксың. Оф, теге җегетең кашан кайта инде? Нинди авыл бу, бер җүнле җегет юк. Җыен балачага. Кара, Ләйлә. Ләйлә. Бар әле әниеңнән Волганың ашкышын сора. Диләләргә Волга белән барып төшәбез. Диләнең әти-әнисенең күзләре шаккатсын. Юк инде үзең сора. Бирсә, әнисеңә генә бирә Волганың ашкышын. Миңа бирми ул. Алай түгел, gəlibdim, ağız əli mənə. Hop! Тауга барып килгән килен, күңелләр басылгандай булды. Менә авылда тып-тын, күңелдә,
Құлақ та ял итә. Нигә без авылда гына калмадык икән? Иркен бит апа, күңелегез булганчы торыгыз. Киленкәем, Нурияқайым, алтынкайым. Без авылда кунак кына шул. Әнәй, без сүкереп килик дигән идек. Барыгызсың? Тик ипләп кенә, тирәнгә төшмәгез, карагыз аны, кызым, ярыймы? Борчылма, апа, мин дә барам бит. Улам, Фәнил улым, сеңлеңне карап кына йөрт, ярыймы? Әнәй, Кызым. безгә Волга ачкычын бир әле. Җәяү генә барыгыз. Машина уенчык түгел. Фәнил шәп йөрий, ябәреп куерсыз, кызым. Әнәй ул акрын гына йөртергә сүз бирә. Әйе. Кызым, үзең беләсең, минеке сөйләмим. Барыгыз. Шушы әниемне. Ярый, җәяү генә барыйк. Ерак түгел бит. Фәнил улыкаем, машинаңны бәрдертеп куя күрмәйм, ярыймы? Фәнил әйдә. Нурияқайым, киленкәем. Баярак әйтергә онытканбыз. Булачак килен безгә шул тиклем ошады. Шулаймы? Шулаймы, Дилбәр? Бездән Фатиха. Әтиәнисе кем? Без катнашырлык кешеләрме? Апа, менә кызык олар безгә нәрсәгә? Фәнил улым киленнең әти-әнисенә өйләнергә җыенмый да инде. Туйда да танышырга өлгерербез. Дилбәр. Яшиләр алар. Яңа урамда. Былтыр Себердән кайттылар. Зур өй салып керделәр. Әнә. Карагыз әле кичкә үзләрен чакырып, танышу ашы оештырып алабызмы? Килешер микән? Кыдалар белән танышканда начар булмас иде. Әйе? Алло? Мин? Әйе? Нинди документлар? Юк. Кагылмыйсыз. Тотынмыйсыз. Аңлашылмадымы ни? Карагыз аны. Кеше язмышы белән уйнарга не позволю. Булды. Озакламый кайтам. Аңлашылдымы? Булды. Ярый. Дилбәр. Әллә килен барып чакырып кайтсынмы? Соң күрик, танышыйк. Кунаклашу качмас. Бу дөньяда мөһимрәк эшләрдә җитәрлек. Берәр атна торыгыз инде, күргәндәй булыйк. Килен, атналап кәеф сафа корыр заман түгел хәзер. Ана, эш җыелган. Апа, син кайтасыңмы? Иртәрәк кузгалсак яхшы булыр иде. Әллә тагы. Куган кеше юк бит әле. Әмма килен. Яшел Зөлфия апа. Ялгам әллә. Машина килеп туктады инде. Әйе шул. Әллә Рәшит кыда үзе инде. Рәшит? Эй, Ходаем үзе, Рәшит кыда үзе. Инде, Рәшит. Кара, җүнләп киенелмәгәндә бигрәк уят. Эй, шул. Саумысыз? Кадашаларны кирип күрим әле дидем. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Саумы! Саумы! Рәшит кыда! Исәнмесез? Без Диләнең әти-әнисе кем икән дип баш ватабыз. Саумысыз? Саумы, кыда, саумы. Саумы, Дилбәр? Исәнме, Рәшит? Сине күрмәгәнгә байтак гомер үтте. Исәнме, саумы, Рәшит? Молодец, Дилбәр. Үзгәрмәгәнсең икән. Карагыз әле, әйдәгез, өйгә керик, чәй куям, әйдәгез. Рәхмәт. Кирип тормыйммы? Мин сезгә бик шәп тәкъдим белән килдем. Кичә җиләккә бардык. Кулайда җиләк бигрәк уңган. Әйдәгез күмәкләшеп җиләккә барып килик. Быел җиләк уңган диләр шул. Хәзер үк менә. Хәзер үк кодагыйгыз әйтә, барысын да тияп алды, җиләк җитәр. Чәй кайнатырбыз, шашлык әзерләдем. Я? Апа, әйдәгез барыйк. Мин хәзер җиләк кенә алам да. Дилбәр, әйдә бергә барыйк. Шунда туй турында да киңәшләшеп алырбыз. Я?
Миңа да барыргамы? Әйе шул, Дилбәр, табигать күреп кайтырбыз. Җайлы килеп чыкты. Мин таныштыра алмый аптырый идем. Рәхмәт инде, Рәшит кода. Барабыз. Зөлфия белән Нурия өйгә кереп китәләр. Дилбәр, сине дә күрер көннәр бар икән. Ничәмә еллар узды. Мин Диләнең синең кызың икәнлеген белмәдем. Кызың булмаса килеп тә күрмәс идең бугай. Минем бишә сезне бик сорашты. Мин әйтәм, әйбәт гаилә. Кияүнең мәрхүмәт исе, классташымның энесе дидем. Рәхмәт. Онытмагансың икән. Оныта буламысың? Бәй, без бит гади классташларына түгел идек. Хәтерлисеңме? Алмашыларым шәшәк атысы исіләріннән күңіл исірә ишігіңені аш син, аш жаным үлмәгә шәшәк исі керә. Алма ағашы қайда өзейдәл, алмасы шәп була торган иде. Син җылыйсың? Эзләмә, Рәшит. Таба алмассың. Нишләп? Әллә корыдымы? Юк, корырга өлгермәде. Кисеп ташлады мин аны. Шушы кулларым белән. Синең туй барган көнне. Я Хода. Ни өчен? Алма ағашының ни гайбы бар иде? Сине хәтерләтеп тормасын дидем. Синнән шулай итеп үч алырга теләгән идем. Үчең басылдымы соң? Басылмады. Рәшит, нигә иске яраларны яңартып килдең син? Мин бит менә шушы җитлегемдә бетмәй өзелеп төшкән алма кебек. Ник әләш?
Ник кыз була алмыйча торып калдым. Белә идең бит. Ярата идем сине. Мен синең кайтуыңны сагынып, üzülеп көттем. Армиядан кайту белән өйләнешәбез дип үзең вәгъдә бирдең. Мен бит сине той күлмәгә әзерләп көтеп торган идем. Ишетәсеңме? Минем той күлмәгемдә әзер иде. Ә син бер тапкыр да, ичмасам бер генә тапкыр да килмәдең. Хушлашмадың да. Гафу ит, Дилбәр. Мин сине күптәннән оныткансыңдыр дип уйлаган идем. Онытмадым. Онытырлык булмады. Я, әйт, бәхетлесеңме? Ни өчен мине ташладың? Ичмасам, хәзер белим. Хәзер нигә аны хәтерләп торга инде? Сәбәпләре булгандыр инде. Сәбәпләре? Син бит үзең безнең баланың булуын теләмәдең. Мин укырга тиеш дип Гөлшәһәргә омтылдың. Нигә боргаланасың? Әйт, миннән суындыңмы? Әллә гашык булдыңмы? Бай, кәләш таптыңмы? Юк, минем кәләшем синең кебек үк. Тик күңеле генә йомшак. Нәрсә? Әллә мин каты күңелле идемме? Әйе, син көчле ихтиярлы идең. Күреп торам, әле дә шулайсың. Яр ялайсың. Тыңла. Соңгы тамчысы шул булгандыр. Хәтерлисеңме? Мин армияга китер алдыннан алмагач төбенә торабыз. Күктә йолдызлар яна. Алма пешкән чак. Алма исе таралган. Синең иреннәреңнән дә алма тәме килә. Баш очында гына алмагачлар. Сөйләмә. Сөйлим. Ары тыңла. Бираздан җил чыкты. Алмалар бер-берсенә бәрелешеп куйдылар. Син ишим дип миңа сыйындың. Шул бәл. Бер ботак үз алмаларын күтәрә алмыйча сынды да аңгырашы безнең арага килеп төште. Мин ботак әле üzülмәгән. Әйдә бәйлек харап булмасын дидем. Онытмадыңмы, Дилбәр? Онытмадым. Мин бәйләп куярга. Ботакны саклап калырга теләдем. Ә син барыбер әрәм була дип ботакны шартлатып тарттың да төшердең. Алмалар тыпырдап җиргә куелдылар. Üzülмәгән иде бит. Харап иттең агачны. Дилбәр, үзең сындырдың. Бушны сөйлисең. Бер сынган ботак кире ялганмый. Ялгана. Ныклап бәйләргә, ярасына юш чүпрәк кенә салырга кирәк. Сугына сибрә кирәк. Ялгана, яра төшәлә ул. Ялганмый. Бер кашан да ялганмый. Ялгана шул. Üzмәскә кирәк. Ә син тарттың да төшердең. Ничек көчең җиткәндер. Шул мәл йөрәгемне өзеп ыргыткандай булдың. Үзең гаепле. Үзең үздең безнең араларны. Әле утырса, менә шушы кулларым белән синең күз алдыңда төбе тамыры белән йолкып алыр идем. Төбе тамыры белән йолкып ташлар идем, ишеттеңме? Хәзер
Балтаң үтмәс инде. Яралар төзәлә ул. Әнә, минем кызым синең энеңнең улы белән ничек бәхетлеләр, бер-берсен таптылар бит. Ә син өзелгән ботак ялганмый дисең. Ялгана ул. Ялгана, кеше ихтияр түгел. Изге күңел кирәк. Шулай бит, Дилбәр. Ялганмый. Гомердә дә ялганмаячак. Мин моңа бер вакытта да юл куймаячакмын. Бер вакытта да ишеттеңме? Гомердә дә синең белән туганлашасым юк. Аңладыңмы? Ишеттеңме? Лекеге Дилбәр инде. Каты бәгырьле. Аз гына да үзгәрмәгән. Шашлыкны күп әзерләгән идем. Ярый алайсың. Мин кайтыйм әле. Хушыгыз. Инде Рәшит белән дә юллар кисешер икән. Рәшит кода кайда? Тәкәбер иде. Дөнья аны да гади адәмгә әйләндергән икән. Леке Рәшит инде үзгәрмәгән. Матур җырлый торган иде, әле дә ана гармунын тотып килгән бит әле. Үзгәрмәгән имеш. Чәчләре агарып бабайга әйләнеп беткән дә инде. Чәчне ул синеке дә, минеке дә агара инде ул. Сауналарга йөреп, атнасына бер тапкыр голодать итеп кенә табигатьне алдап булмый инде ул, сеңлекәш. Рәшит белән кудалашыр көн булыр дип кем уйлаган? Юк инде. Менә монысы бер кашан да булмаячак. Ә менә хатынын бер күргәндә кымашауламас иде. Шибәрме? Кодагыйны әйтәсеңме, апа? Эй, коданың күзенә генә карап тора инде, икесе дә җырлыйлар. Җибәр. Килүебезгә 3 көн. Юнлы бер эш башкармадык. Кайтыр көндә җитә. Эшкә килмәдек тә инде. Әнинең 40-ын үткәрдек. Шул эш түгелмени, саваплы эш. Булай да бер көндә буш утырмадыгыз, бер көндә бушка үтмәде. 3 көн йөрдек, иң мөһиме турында сөйләшмәдек әле. Туйны әйтәсеңме? Сөйләштек тә инде. Акча биреп торабыз. Ишу куданы күрдек. Тагын нәрсә кирәк? Туй бер көнлек бәйрәм үтәгә китә. Алдагы көн турында уйларга кирәк. Алдагы көн дип ни? Гүрләтеп туй үткәрәбез. Яшьләр шушында яшәрләр. Ә без җае чыккан сайын кунакка кайтырбыз. Фәнилә әйтә бит, мунча тизим ди. Авыл мунчасында чабынуы үзе бер гомер. Мунчага гына калса төзербез. Акчасын гына бир, хәзер куеп куялар. Нәрсә әйтергә телисең ул, апа? Син ишетергә теләгәнне. Бүген авыл хакимиятендә булдым. Мирасны ачыкларга куштылар. Ни әйтсәң дә, килен, син безгә чит кеше. Ят бавыр. Онытмагансыңдыр? Әни үлереннән ярты елы алдан мин кайтып әйләнгән идем. Син
Шәһәргә абыеңнарға барып килдең. Әйе, апа, мин хәтерлим. Бик яхшы хәтерләгәч. Так, белегез. Мин шул көнне нотариус чакыртып, мирасны үземнең исемгә яздырдым. Әби анам. Менә кызык, белмәйдем. Апаң бит юрист, документлар белән оста итә. Ары сөйлә, тыңлыйк. Мин ни әйтсәң дә ризамын. Мирас синеке, апа. Риза булмый кая барасың? Мин төпчек кыз, өй минеке. Бөтенесе дә минем исемгә күчә. Яшьләр кайда бара? Юк, Фәнил белән киленне кайда куясың? Кайда куясың? Аларны әле кем куа? Яшәсеннәр шунда. Әлегә. Мин сине төшенә алмый интегә идем, сеңлекәш. Хәзер бераз шамалый башладым шикелле. Дилбәр апакаем, мин кодагыйларга әйткән идем бит әле. Яшьләргә кала дигән идем. Сөйләмә миңа шул кыдаң белән кодагыеңны күрәсем дә ишетәсем дә килмәй. Мин сайламадым бит аларны. Яшьләрне уйла, Дилбәр апа. Мин яшьләрнең монда торуына каршы түгел дидем бит. Иркенләп яшәсеннәр. Ләкин хәзер дөньяга да, кешегә дә ышаныч юк. Үземә дә дибәр. Әйе, үземә дә. Шулай. Дилбәр апакаем, телисеңме, мин хәзер үк китән чыгып китәм. Яшьләрнең нәрән җитмә, Дилбәр апа. Ахмак син, килен. Син әле кем идән куа? Моңа кадәр яшәдең бит, кинәнеп яшәдең, бездән рөхсәт сорап тормадың, артабанда рәхәтен күр. Син ни сөйлисең, Дилбәр? Килен бит үлгәнче әнине карады, 1 минутка да күздән яздырмады. Әлеге бер балык башы. Нигә апа, шунда яшәсәң, син әнине карамас идеңме, әллә мин карамас идемме, тик утырыр идемме? Карар идем, үлмәс идем. Караны, килен. Әнинең хәле белән сату итәргә не позволю. Килен. Ишетсен колагым. Шулай түгелме ни? Шулай бит. Ишеттем мин, апа, шулай. Юк. Ышанмыйм мин сиңа. Үземә дә ышанмыйм. Менә, килен, кагаз, ручка, яз. Кулыңны куй. Нәрсә яздырмак буласың? Кысылма, апа, ул үзе белә. Әйтеп тор, язам. Мин дип яз. Фамилия, исем, әтиеңнең исеме, бүгенге дата. Үз иркем белән үзем һәм улым Байтурин исеменнән, апам Хио файдасына өйдән баш тартам дип яз. Кулыңны куйырга онытма. Юк. Яз. Көтәм, тиз бул. Монысы нәрсәгә тагын? Соңыннан сутлашып йөрмәскә. Чөнки кеше арасында минем абруй зур, югыйсә нахак бәла тагып куярсыз ышаныч юк. Язмыйсың. Язып кына карасың, син бит үзеңнең генә түгел, улыңның йортыннан да баш тартасың, язмыйсың. Апа, аз гына сабыр ит, уйларга рөхсәт ит. Хәзер үк язасың. Я мин сине. Ходаем, тагын ни ишеттермәк буласың? Апа, нигә җәфалыйсың мине нинди гынахларым өчен? Аллаһ хакы өчен үтенеп сорыйм, мине жәлләмәсәң, яшьләрне уйла. Жәлләтмә. Мин хәзер жәлле белмим. Берегезне дә жәлләмим. Өй кирәк миңа. Шушы дөнья минеке. Берегезгә дә бирәсем юк. Нурия, киленкәем, ул бит әллә нишләгән? Мин аннан куркам, Нурия, киленкәем. Әйдә, китеп тор, киттек. Кашмый торыгыз. Димәк, килен язмайсың. Алайсамы, ише. Апа, Дилбәр апакаем, язам. Тик әйтәгенә күрмә, зинһар үтенәм. Эндәшмә, мин риза, язам. Кайда кагаз, хәзер үк язам. Әйтәм, апам да белсен. Мин Рәшитнең кызына һәм синең уйнаштан туган улыңа әнинең өйен бирмим. Барсы да ялган. Минем бит тамчыда гаебем юк.
Өмірін бойына хақайып, зәрікләп йөрі мине. Дилбәр апакайым, Алла хақы өчен үтенеп сорыйм. Әйтмә, сөйләмә, Фәнилгә әйтә күрмә белмәсен. Ялынып сорыйм. Син мине кемгә саныйсың? Нишләп мин моны сөйләп йөрергә тиеш? Өстемә генә халасым юк. Бу хакта син үзең әйтәчәксең. Бүген үк. Хәзер үк. Ишеттеңме? Үзең сөйләп бир, аңлат, без белергә тиеш. Аңладыңмы? Киленкәй. Шулай бит. Түгел. Шулай. Хәзер. Язам, хәзер. Син сеңел нәрсә сөйләгәнеңне белми башладың шикелле. Мин синен куркам, Дилбәр. Акылыңа кил, Дилбәр. Нинди сүзләр сөйлисең син? Дилбәр, сеңлем. Нәрсә беләм, шуны әйттем. Күрмәдеңме ни, Нурияңны? Ничегрәк быргаланды. Шулай түгелме ни? Акылым да җитми. Башым да җитми, Ходаем. Нигә бала-чага түгелсең дә инде һаман төшенмәдеңме ни, апа? Соң аңларлыкмы ни, Ходаем? Алайса, бәл. Фәнис. Энемне дәвалаучы врач миңа барысын да әйтте. Энең армиядан ширләп кайткан. Аның әти кеше булуы мөмкин түгел диде. Апа, Нурия бит аны да, безне дә, барыбызны да алдаган, апа. Алдаган. Нигә моны хәзер сөйләп торырга? Ичмасам, бу турыда Фәнискә әйтмәгәнсеңдер ул? Юк, апа. Әйттем. Гүргә керер алдыннан булса да белсен, дидем. Нигә? Апа. Әллә үлем түшәгендә яткан энеме моны миңа әйтүе җиңел булгандыр дисең? Я Хода. Җиңел булмады. Җиңел булмады, апа. Нәрсә диде? Фәнисне әйтәм. Баштан дәшмәде. Илады. Соңыннан апа, бер генә үтенечем бар. Нурия белән улымны рәнҗетмә, диде. 20 ел түздем. 20 ел түздем. Бүген килеп әйтергә мәҗбүр булдым. Дөресрәге мәҗбүр иттеләр. Кем мәҗбүр итте? Рәшитме? Рәшит, апа, әгәр Диләнең аның кыз икәнлеген белмәсәм, мин бу турыда бер кайчан да әйтмәс идем. Мәрхүмәнем хакына бер кайчан да. Яшьләрнең нинди гаебе бар? Эй, сеңлем. Үлгәндә дә әйтелми торган серләр була. Гүргә керер серләр була. Апа, беләсеңме? Минем язмышым бер ботак алмагачтан торган. Ишетәсеңме, бер ботак алмагач. Ничә ел изгәләнеп хатлар яздым. Бер җавап килсә, бер тапкыр очрашса. 2
2 тапкыр кияүгә чыктым. Чыккан сайын Рәшиткә ашаган яратырмын дип уйладым. Түшәктә дә Рәшит икән дип яратырга тырыштым. Булмады, апа. Булмады, алдандым. Үчем йөрәгемә кара кан булып ятты. Төннәр буе йоклый алмый, өзгәләнгән чакларымда Рәшитне каргадым. Аның үлүен теләдем. Кешегә үлем теләгәнче, үзеңә саулык телә, июнсез. Менә, әйтеп беттем. Ә күңелдә бушлык, кара бушлык хасил булды. Дилбәр, сеңлем, тукта. Тукта, Дилбәр, үкенерсең, Дилбәр. Мин үкенә белмим. Гомеремдә бер генә тапкыр үкендем, Рәшиткә гашык булган өчен үкендем. Гомерлеккә җитте. Ә менә хәзер мин үч алам. Ә менә хәзер Рәшитнең кызы ак күлмәген тотып торып калсын. Фәнил акыллы бала. Сайлый белер. Дилбәр. Я Дилә. Дилбәр. Әней, син ни сөйлисең? Алар бит бер-берсен ярата. Ләйлә кызым, син нишләп биредә? Әней, Дилә бит бар. Басың яр, Дилбәр. Дилбәр апа, шытырманнарның кирәкләрен бирер. Әйдәлеп бирер. Җитәр, туктатыгыз бу пәри туен. Барын да син теләгәнчә яздым, Дилбәр апа. Бу нәрсә ни? Туй кирәк яракларымы? Әллә аз гына язган инде. Фәнил, кил әле. Туй өчен монысы да кирәгер. Дөрес, язылган. Дилбәр, сеңлем, үтенеп сорыйм. Булгатмыйк дөньяны. Тыңла мине, үтенеп сорыйм, булгатмыйк дөньяны. Өйрәтмә мине, апа. Шым гына тур. Дилбәр апакаем, Аллаһ хакы өчен. Җимермик шушы дөньяны, яшьләрне жәллә. Яшьләр монда причем? Сүз синең хакта, Нурия. Әни, сиңа ни булды, йөзең качкан? Әней, Диләнең әтисе яшәргә суыткыч белән келәм бүләк итәргә җыена. Без нәрсә бүләк итербез икән? Борчылма, кызым. Безнең бүләк ким булмас. Былай да акча күп түктегез инде. Миңа шунда арзанлы гына бер костюм булса да ярый. Акча ала башлагач та түләрбез. Көтеп тор, Фәнил. Бүлдермә. Әниеңнең бик мөһим сүзе бар. Дилбәр, әгәр киленне интектерсәң, хәзер барысын да үзем сөйләп бирәм. Куркытма, апа, чиратың җиткәч син дә сөйләрсең. Аңламыйм, сүз нәрсә турында бара ул? Буларга әллә нәрсә булган, җыйналыштырган диярсең. Мин кайтам. Юлга әзерләнергә кирәк. Дилә, бераз көтеп тор инде. Ичмасам белеп калыйк. Юк. Гафу итегез, мин кайтырмын дигән идем. Кайтмый тор. Килен балакай. Сез Уфа Нур татар дәүләт театры артистлары башкаруында драматург Ралиф Кинҗабаевның «Гүргә керер сер иде» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче, ягъни ахыргы өлеше тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби-драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Уфа Нур татар дәүләт театры артистлары башкаруында драматург Ралиф Кинҗабаевның «Гүргә керер сер иде» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең соңгы 3нче өлешен тәкъдим итәбез. 20 ел түздем.
Бүген килеп әйтергә мәҗбүр булдым. Дөресрәге мәҗбүр иттеләр. Кем мәжбүр итте? Рәшитме? Рәшит апа, әгәр Диләнең аның кыз икәнлеген белмәсәм, мин бу турыда бер кайчан да әйтмәс идем. Мәрхүмәнем хакына бер кайчан да. Яшьләрнең нинди гаебе бар? Эй, сеңлем. Үлгәндә дә әйтелми торган серләр була. Гүргә керер серләр була. Апа, беләсеңме? Минем язмышым бер ботак алмагачтан торган. Ишетәсеңме, бер ботак алмагач. Ничә ел изгәләнеп хатлар яздым. Бер җавап килсә, бер тапкыр очрашса. 2 тапкыр кияүгә чыктым. Чыккан сайын Рәшиткә ашаган яратырмын дип уйладым. Түшәктә дә Рәшит икән дип яратырга тырыштым. Булмады, апа. Булмады, алдандым. Үчем йөрәгемә каракан булып ятты. Төннәр буе йоклый алмый, изгәләнгән чакларымда Рәшитне каргадым. Аның үлүен теләдем. Кешегә үлем теләгәнче, үзеңә саулык телә, юньсез. Менә әйтеп беттем. Ә күңелдә бушлык. Кара бушлык хасил булды. Дилбәр, сеңлем, тукта. Тукта, Дилбәр, үкенерсең, Дилбәр. Мин үкенә белмим. Гомеремдә бер генә тапкыр үкендем, Рәшиткә гашык булган өчен үкендем. Гомерлеккә җитте. Ә менә хәзер мин үч алам. Ә менә хәзер Рәшитнең кызы ак күлмәген тотып торып калсын. Фәнил акыллы бала. Сайлый белер. Дилбәр. Я Дилә. Дилбәр. Әней, син ни сөйлисең? Алар бит бер-берсен ярата. Ләйлә кызым, син нишләп бирдә? Әней, Дилә бит Бар. Басын яш, Дилбәр. Дилбәр апа, чытырганнарның кирәкләрен бирер. Әйдәгез бирер. Җитәр, туктатыгыз бу пәри туен. Барында син теләгәнчә яздым, Дилбәр апа. Бу нәрсә ни? Туй кирәк яракларымы? Әллә аз гына язган инде. Фәнил, кил әле. Туй өчен монысы да кирәгер. Дөрес язылган. Дилбәр, сеңлем, үтенеп сорыйм. Булгатмыйк дөньяны. Тыңла мине, үтенеп сорыйм, булгатмыйк дөньяны. Өйрәтмә мине, апа. Шым гына тур. Дилбәр апакаем, Аллаһ хакы өчен. Җимермик шушы дөньяны, яшьләрне жәллә. Яшьләр монда причем? Сүз синең хакта, Нурия. Әни, сиңа ни булды? Йөзең качкан. Әней, Диләнең әтисе яшәргә суыткыч белән келәм бүләк итәргә җыена. Без нәрсә бүләк итербез икән? Борчылма, кызым. Безнең бүләк ким булмас. Былай да акча күп түктегез инде. Миңа шунда арзанлы гына бер костюм булса да ярый. Акча ала башлагач та түләрбез. Көтеп тор, Фәнил. Бүлдермә. Әнееңнең бик мөһим сүзе бар. Дилбәр, әгәр киленне интектерсәң, хәзер барысын да үзем сөйләп бирәм. Куркытма, апа, чиратың җиткәч син дә сөйләрсең.
Аңламыйм, сүз нәрсә турында бара ул? Бұларға әллә нәрсә булган, жиналыштырган диярсең. Мин кайтам. Юлга әзерләнергә кирәк. Дилә, бераз көтеп тор инде. Ичмасам белеп калыйк. Юк. Гафу итегез, мин кайтырмын дигән идем. Кайтмый тор, килен балакай. Фәнил, улым. Дилә, биянаңның сезгә әйтер сүзе бар шикелле. Нәрсә? Нурия, ярдәм кирәкме? Дилбәр, нигә син кешене интектерәсең? Ничек синең телең әйләнә, Дилбәр? Кытылма, мин үзем беләм, кытылма. Җитте. Хәзер. Үзем сөйлим барында. Ярдәм кирәкми. Фәнил улым. Дилә, кызым. 20 ел шушы өй тупсасында гомер сөрдем. Гомерем буе өйдәш килен булып яшәдем. Яшермим, гаебем зур. Нәрсә сөйлисең син? Әни, сиңа ни булды? Тыңла бит, улым. Гомерем буе нахак сүзләр корбаны булып яшәдем, ләкин үземне дә, сине дә, улым, аклый алмадым. Хәзер безне акларлык кеше калмады. Шушы сер үзем белән китергә тиеш иде, булмады. Язмышыбыз шулдыр инде. Улым, гафу ит. Хәзер менә сине дә куып җитте шушы сүз. Эшләтәсең. Әни, берни аңламыйм. Нинди сер турында сөйлисең ул син? Ул безгә нәрсә кирәк? Фәнил улым, бөтенебез өчен дә кирәк. Син яңа тормышка аяк басырга торасың. Мин аның ялганнан башлануын теләмим. Күрмисеңме ни? Әниең тәүбәгә килә. Шулай түгелме? Дилбәр, туктат, бу пәри туен туйдырды. Яникәем шомлы сүзләр сөйлисез. Әйдәгез яхшы чакта таралышыйк. Гафу ит, Дилбәр. Моңаша мин синең кемлегеңне белми йөргәнмен икән. Менә хәзер йөзеңне ачтың, эшең тулы явызлык, мәкер икән синең. Син нигә мине мыскыл итәсең? Ничек телең әйләнә синең, апа? Әйе. Нурия киленгә моны сөйләү җиңел түгел. Бу турыда ишетү сезгә дә җиңел булмас. Фәнил, улыкаем, әниең өчен мин сөйләргә мәҗбүрмен. Апа. Дилбәр апа. Сөйлә, Зөлфия апа, сөйлә. Күптән булды бу хәл. Син әле сабый гына идең. Яңа атларга өйрәнә башлаган идең. Авылда бер гайбәт таралды. Гайбәт түгел, апа. Юк, гайбәт. Гайбәт түгел. Гайбәт. Гайбәт, дим, Дилбәр. Фәнис, энебезнең үлүенә елда тулмаган иде. Кыш соң килде. Каберен карда күммәгән иде. Кулактан кулакка, авыздан авызга шушы өйдәге сабый Фәниснең улы түгел дигән яман хәбәр таралды. Нәрсә сөйлисең син, апа? Минме ул сабый? Улым, кызганычка каршы сүз синең белән минем турда бара. Әни, әйт шуларга дөресен. Минем әтием Фәнис түгелме? Әни, әйт шуларга. Юк, дөрес түгел. Дөрес түгел. Фәнил, улыкаем. Кайгыбыз былай да бик зур иде. Мин ул сүзгә әллә ни игътибар итмәдем. Син үстең, акрынлап гайбәттә онытылды. Зөлфия апакаем, рәхмәт. Буларның барында сөйләргә үземнең көчем җитмәс иде. Кичә Фәнил әтисенең кабер ташын кузгаткач йөрәгем уелгандай булган иде. Хәерлегә булмаган икән, Зөлфия апакаем. Я, Дилбәр, күңелең булдымы? Гайбәтең бик йөзеңә чыккан иде. Менә сереннән дә котылдың. Барысын да белдек. Кемнең йөзенә чыккан иде? Апа, син ни сөйлисең? Мин гайбәтче түгел. Нурия, әйт,
Яшермә, сөйлә дөресен, минем гайбәтче буласым килми. Жетті. Бу турыда иштәсен дә килмей, жетті, туктатабыз. Апа. Дилбәр апа. Нурия, Син гайбәтче түгел. Мин барсын да беләм. Фәнис үлер алдыннан аның янына баргансың, ул миңа барын да сөйләп бирде. Дилбәр апа, син бит аңа ант иткәнсең, ул бит сиңа ышанды, Дилбәр апакаем. Мен дөреслекнең генә өскә чыгуын телим. Дилбәр апа. Сер иде бит. Үзем белән китер сер иде. Улыкаем. Фәнил. Ярлыка мине. Синең әтиең Фәнис түгел. Сәсілісің сен, әней. Жетті, әней, ишетәсен дә килми, минем жетті. Булды. Аңлашылды, аңладык. Дәвам етмәсәң дә була. Мондый шакта телевизорны сүндерәләр булды, җитте. Мин кайтам. Дилә, көтіп тор. Фәнил улым. Тукта. Мин барында сөйләп бетерергә тиешмен хәзер. Тыңла бит. Без өйләнешкән елны. Фәнис бик каты чирли башлады. Башта белмәдек, соңыннан ачыкланды. Армияда чакта радиациягә эләккән икән. Эй, Ходаем, аның үзгәләнүләрен күрсәгез иде, төннәрен тәмәке тартып утырыр иде. Мин үләм, үлсәм Байтуриннарның нәселе корыячак. Мин моны теләмим, диде. Икәүләшеп сөйләштек тә, беркем дә белмәгән җиргә Себергә китергә булдык. Хәтерлисездер, анда без озак яшәмәдек. Беләбез, онытмадык. Калганын сөйләмә. Сөйлим. Серем юк минем хәзер. Мин больницага эшкә урнаштым. Фәнис гаражга каравылчы булып керде. Озакта тормый, бер иптәш егетен ияртеп кайтты. Ипле генә татар егете, алдан ук сүз куешканнар ахры. Фәнис шул кадәр улыбыз булуын теләгән иде. Үтенеп сорады, елады. Үз-үземә кул салам дип куркытты. Көн сайын эчеп кайта башлады. Һәм син ризалашырга мәҗбүр булдың инде. Юк, Дилбәр апа. Мин баш тарттым. Ичмасам шуңа шатланам, күңелем саф минем. Ир үтенеше белән дә хыянәткә бармадым. Төшенмәдем. Фәнил. Хәзер, Дилбәр апа. Тыңла бит. Аптырагач, кала совет рәисенә бардым. Елый барында сөйләп бирдем. Бик яхшы күңелле апа булды, барында аңлады. Менә документлар. Менә карточка. Балалар тудыру йортыннан Фәнилне уллыкка алырга рөхсәт итте. Бер атна эчендә. Фәнис үзе барып сайлап алды. Мин ул сабый, әней. Улыкаем. Балам, син ул сабый. Әней, әнекәем. Син бит минем әнием. Минем әнием бит син. Җитте сезгә, бәйләнмәгез әниемә. Ул минем әнием. Җитте, бәйләнмәгез минем әниемә. Ул бит минем әнием.
Вакыйга шул ук урында бара. Әллә тормаганнар инде. Егерме ел буе шушы йортны онытырга тырышып, күпме йөргән идем. Тәки килергә туры килде. Тукта, бакчада кем йөри ул? Әллә Нуриясы инде? Нурия! Нурия! Кодагый! Нурия, сеңлекәш! Сезне бер генә минутка мөмкинме? Бәй, Кода, саумы Кода, иртәләгәнсең. Кара, әйдә, өйгә керик, чәй куям. Рәхмәт, Нурия. Яңа гына өстәлдән тордык. Әллә алма җыеп йөрисең инде? Алма. Пешмәгән бит әле. Бер алмагачның ботагы сынып төшкән. Алмавыңда бит быел. Күтәр алмагандыр инде. Кодагыйга алып кайт әле. Кайнатып как кыйсын. Рәхмәт. Агачың әрәм булган икән. Бәйләп нитеп карамадыңмы? Бәйләп куй. Яш агач булса ялганып китер ул. Ялганырлыгы калмаган инде. Җирдә ята. 3 һиләк чыкты. Кода, ал әле ал. Шикәр кушсын, әтү әше булыр. Өлгереп тә бетмәгән. Üzülеп төшкән алма. Кода, Дилә үзен эшләп килмәде соң әле. Кодагый, ни эш бетерә? Хатын кызны аңлап буламын инде. Икәүләшеп шыш-пыш итәләр иде. Кичә әллә сездә бер хәл булдымы? Булды да бетте. Хәзер аңлаштык инде. Хатын кызы шул. Дилә белән Фәнил бүген шәһәргә барырга тиешләр иде. Туй күлмәге алырга, килен сыңламаса ярар иде. Мин дә шул уңайдан кергән идем. Без уйладык та шундый карарга килдек. Диләгә туй күлмәге алырга ашыкмаска иде. Бәй, ничек була инде ул? Туй күлмәге алып тормабыз. Кода, Дилә ширләп торамы әллә? Юк, ширләми. Минем хатын әйтә, нәрсә дияле? Мин үзем дә шулайрак уйлап торам. Әйе, без шундый карарга килдек. Дилә әлегә яшь. Аңарга укырга кирәк. Без аны укытырга булдык. Укысын, белем алсын. Алай булгач туй булмыймы? Әйе. Аңа кияүгә чыгарга иртәрәк әле. Без шулай хәл иттек инде. Кода. Туй үткәрү, кияүгә чыгу уеныш түгел, киләчәк турында уйларга кирәк. Сезгә алдан әйтеп куюым яхшырак булыр дидем. Дилә, үзе ризамсың? Ризалашмый кая барсын инде. Кыз бит әле безнең кулда. Без ризалашмасак, Кода, уйлап карагыз әле. Туй көне билгеләнгән, кунаклар чакырылган. Монысына гына түзәрбез, сеңлекәш. Хәзерге заманда кем өйләнешми дә, кем аерылышмый, мин әйтәм. Эшне ылыга җибәрмик. Хәерле чакта араларын өзик. Шулай яхшырак булыр. Юк, Кода, уйлашыйк, сөйләшик, яшьләрне аермыйк, Кода. Уйланасы уйланган инде. Теге вакытта ризалыкны юкка гына биргән. Ничава? Улыгыз әле яшь, кәләш табыр. Кода, ничек инде? Тукта, без риза түгел. Гафу итегез, сеңлекәш. Сатулашып торырга вакыт та юк, теләк тә юк. Мин сүземне әйттем. Диләне көтмәгез. Хушыгыз, мин ашыгам. Хушыгыз. Кода, Рәшит, Кода. Рәшит, Кода. Рәшит абый. Китте. Ишетергә дә теләмәде, китте, Ходаем. Ходаем, нинди хәлсең бу?
Бәлә өстенә бәлә. Эй балам, Фәнил балакаем. Ничек кенә әйтермен инде, Ходаем. Хәерле иртә, әни. Улым, тордың дамы? Бик иртәләгәнсең. Әни, кем килде ул? Кем белән сөйләштең ул син? Рәшит кода килгән. Хәл белергә килгән. Хәл белергә? Дилә кайда, нигә бер үзе? Без бит бүген шәһәргә барырга тиешбез. Туй күлмәге алырга. Улым, кил әле, улым. Улым, Дилә килмәгән. Әни, әйт, нигә килмәгән? Балам, менә күреп торасың бит әле. Дөнья буталыбрак тора. Әллә туйны кичектерәбезме соң? Кичектерергә, әни, мин аңламыйм. Менә Рәшит кода шулай ди. Әлегә алар туй күлмәге алмаска булганнар. Диләнең әтисе шулай диме? Әйе, балам. Олар шундый карарга килгәннәр. Әни, моның булуы мөмкин түгел. Мин гомердә дә ризалашмаячакмын. Дилә бит миңа вәгъдә бирде, әни. Улым, әйт. Диләне яратасыңмы? Дилә булмаса башка кыз табылыр. Син әле яшь. Әни, син нәрсә сөйлисең, әни? Юк, әни, мин бит Диләдән башка яши алмыйм. Миңа бу берсе дә кирәк түгел, әни. Ярар, балам. Ярар. Әгәр ул сине яратса, ул килер. Яраткан кеше килергә тиеш ул, улым. Син көт. Ул килер. Әгәр ул сине яратса, килер. Көт. Юк. Юк. Мин туйны кичектермәячәкмен. Ул килергә тиеш. Тиеш. Әгәр килмәсә, өйнә барам, хәзер үк өйнә барам. Фәнил, Дилә килдеме? Нигә заклый? Без кайтканчы магазиннар бикләнә бит. Белмим. Кичә барган идем. Әнисе чыгармады. Әнисе әйтә, бүлмәсендә бикләнеп ята ди. Бераз көтик, абый. Ул безнең белән барам диде бит. Абый, сиңа нигә игътибар итмә. Ул кайвакыт шулай усал була да, әйтә дә үтә. Бер үк аңа үпкәләмә, яме, абый. Бөтенесе дә улама төш кебек. Зөлфия апа кайда? Ул безнең белән бармыймы ни? Ул калам ди. Автобус белән кайта. Әни белән кайтырга теләми. Әллә минем дә каласы инде. Менә Заһираң да һаман кайтмый. Кайтыр. Көт. Ул бит наклы вәгъдә бирде. Абай, нәни килде. Ләйлә, кызым, мә, машинага чыгарып сал әйберләрне. Фәнил улым, сеңлеккә шуңа ярдәм ит. Әйдә, абай. Шул вакыт Гөлнур килеп керә. Исәнмесез, Дилбәр апа? Мин сезне озатып калдым дигән идем. Исәнмесез? Рәхмәт. Без хәзер озакламый кузгалабыз. Нәрсә? Әллә әйтер сүзең бармы? Әйе, апа. Беләсезме, мин сезгә кичә сокланып тордым. Сез шундый нык, көчле ихтиярлы икәнсез. Эх, апа, сезнең кебек буласы иде. Ашыкма, сеңлем. Дөнья йөрәтә ул. Үзең өчен көрәшә белергә дә кирәк. Башың яшәле. Я, мәхәббәт фронтында ничегрәк? Йөргән, яраткан егетең бармы? Бар иде. Өйләнергә йөри. Туктале. Туктале.
бар итеп куйган идем шул. Әйт. Яратасыңмы? Апа, яратам, апа. Яратсаң, көрәш. Кулыңнан ышкындырма. Әле соң түгел. Мин дә синең кебек бәхетнең килгәнен көтеп йөрдем. Килмәде, сындырып алдылар. Ә син көрәш. Апакаем, ничек көрәшим соң? Юк, булмый. Булмый дисәң булмый, була дисәң була. Теге үзе кайда әле? Дилән әйтәм. Инде әнисе бикләп куйган, чыгармый. Елый шешенеп беткән. Менә Фәнилгә хат җибәрде. Туктале. Бир әле монда хатыңны. Я? Гөлнур? Нәрсә язган? Так. Фәнил, кадерлем, мине бикләп куйдылар. Әнием белән әтием сиңа кияүгә бирергә теләмиләр. Алар синекеләр белән туганлашуга каршы. Бик яхшы. Мин сине яратам, әгәр мине яратсаң, хәзер үк өйдән килеп ал. Килеп алмый торсын әле. Син бу хатны күрмәдең. Так. Мин хәзер Фәнилне чакырам. Ә син әйт аңа, әти-әнисе каршы, Дилә сиңа кияүгә чыгудан баш тарта дип әйт. Булмый, апа, кулымнан килмей. Була. Миннән өйрән. Йөзеңә ихтиярлы елмаю чыгар. Тыныч кына сөйлә, күзенә карап сөйлә. Фәнил яшь әле, аны балчык кебек изәргә мөмкин. Менә шулай. Бөгелмә гәүдәңне төз тот. Уф, кулымнан килер микән? Килер. Ярый, Рәшит. Син теләгәнчә булсын. Фәнил, улыкаем. Кил әле монда, сиңа килгәннәр. Килгәннәр? Бәй, Гөлнур килгән икән бит. Исәнме, Гөлнур? Диләне күрмәдем, нигә һаман килмей ул, ә? Килми ул, көтмә. Ничек килмей? Без бит сөйләштек. Без бит бергә барырга тиешбез шәһәргә. Әнисе риза түгел, ул барысын да белә. Дилә сиңа кияүгә чыгарга теләми. Миңа шулай дип әйтергә кушты. Үзе әйтте, көтмәскә кушты. Мин бит гаепле түгел. Мин бит аны яратам. Онытыңыз. Дөньяда кызлар бетмәгән. Миңа башкалар кирәкмәй. Фәнил, мин бар. Мин сине яратам. Күптән, мәктәптә укып йөргән чактан ук. Мин шуның өчен хат яздым бит. Синең кайтуыңны көттем. Мин сине әле дә яратам. Юк, гафу ит, әйтмә. Диләдән башка мин яши алмыйм. Ул сиңа нәрсәгә кирәк? Дилә бит сине ташлап качты. Сиңа иң авыр вакытында ялгызыңны калдырды. Мин калдым. Чөнки мин синсез яши алмыйм, Фәнил. Кирәкми, Гөлнур, дәшмә, ишетәсем килмей. Яшьләр, нәрсә сөйләшәсез? Гөлнур, бүген бигрәк матурсың. Апа, Фәнил. Нәрсә, егет башыңны идең? Әллә Дилә ялындырамы? Курыкма. Кәләшнең менә дигәнен табып бирәм әле мин сиңа. Өйлән менә Гөлнурга. Бүген үк өйлән. Әгәр өйләнсәң, менә кагазьләр хәзер үк йыртып ташлыйм да, шушы өйне сиңа яздырам. Кирәкми ул миңа, кирәкми. Өй синеке, хәзер үк. Ничек? Апа, безнеке түгелмени ул? Әйе, сезнеке. Дөресрәге, Фәнил синең белән әниемнеке ул. Менә
Нурия кичә нәрсә язып бирде? Укы. Өй хәзер минеке. Әнием яздымы? Неге? Теләсәң, хәзер үк бөтен кәгазьләрне йыртам. Өй сиңа була. Гөлнур белән сезнең туйга бүләк булыр. Шәп бүләк. Фәнил улым. Ни өчен? Нәрсәгә? Мә, ал, үзең йыртып ташла. Мине тыңласаң, шушы дөнья синеке бәхетле яшәгез. Кем белән? Гөлнур белән? Я тиз бул көттермә. Кире уйлавым бар. Фәнил улым, көттермә. Кирәкми. Үзеңә булсын. Бу дөньяда барысы да ялган икән. Минем яшәвем дә ялган булып чыкты. Әнием дә минеке түгел. Әтием дә минеке түгел. Дилә дә миннән баш тартты. Юк. Мин болай яши алмыйм. Кирәкми. Фәнил улым. Тынычлан. Әнием бит мине алдаган. Ташланган баланы карап үстергән имеш. Иренең үтенечен үтәгән имеш. Мин хәзер кемгә кирәк? Юкмы сөйләгән, ни сөйлисең син? Барыбызга да кирәк. Кирәкми, Дилбәр апа. Мин хәзер берегезгә дә ышанмыйм. Сиңа да, Диләгә дә, әниемә дә ышанмыйм. Кирәкми, ышанмыйм. Фәнил улыкаем. Фәнил. Син бит Байтуриннар нәселе. Фәнил улым. Ничего, йөреп келсен, уйлансын. Бүген булмаса иртәгә бөгәбез без аны. Фәнил, улыкаем, син бәхетле булачаксың әле. Иң шибәр, иң акыллы, иң бай кызга өйләндерәм әле мин сине. Ничего, тынычланырсың. Хәерле иртә. Менә әни алдында бурычны үтәдек. Хәзер туйны да үткәреп җибәрсәк. Кичәге аңлашу һаман баштан чыкмый. Төне буе йоклый алмадым. Әйтәм, хырылдаганың ишетелә иде. Мин әйткәннәрне Нурия килен авылырга алма. Кеше сүзе кеше үтерә диләр. Мин үземдә туган шикләрне генә туратырга теләдем. Ниһаять, аңладым, хаталанганмын, гафу итегез. Ни сөйләсәләр дә, Фәнил, безнең улыбыз, киләчәгебезнең терәге. Хәзер күңелем бушап калгандай булды. Онытыгыз әйтелгәннәрне. Гомер онытылмаганнар бер бүген генә онытылыр микән? Теләсәң онытылыр. Менә күреп торырсың, Нурия, онытылыр. Мине дә аңлагыз. Әнә менән әниемнән калган дөньяны, нигезне кем кулына каласын мин белергә тиеш идем, шулай түгелмени? Зөлфия апа, теге самавырны төреп куйдым мин. Нинди самавыр? Куй, килен. Кирәкми. Урынында торсын. Әллә нинди дөнья килде. Элек мирас дигән нәрсәне белми иде халык. Хәзер үлә бата дөнья бүлешәләр. Ахыр заман җитүе шушыдыр инде. Әнә Нәзирә белән Гөлбикә
әниләренең пенсия акчасы өчен талаша ди. Кичә сугыша язып беткәннәр. Акча җитмидер инде. Акча җитми дә, бетми дә ул. Дилә һаман килми. Нигә соңлы икән? Әй шул, карале. Ярар. Әгәр барырга теләмәсә, туй күлмәкләрен, балдакларны үзләре сатып алыр. Көтәргә вакыт юк. Бара алмый имеш, хәзердән үк характер күрсәтә. Хәзер әни мин тиз генә барып киләм. Йөрмисең, кызым, йөрмисең, артыннан йөртмәсен. Үзе килсә алып барырбыз, йөрмисең. Карале. Безнең Фәнилне иш күрмиме? Әгәр иш күрмәсәм, мин Фәнилгә менә дигән кыз табып бирәм. Карале, теге Гөлнур, нигә безгә килен булмаслыкмы әллә? Менә дигән кыз. Тагын бер нәрсә чыгарга әйтәсеңме син? Юк инде, шаяртам гына. Уен сүзне дә күтәрмисең. Синең уйныңнан һәр вакыт уймак чыга торган. Килен, әйтергә онытып торам микән? Өстәлләр әзерлә. Туйны шушында ишек алдында үткәрәбез. Байтуриннар шатлыгын бөтен авыл күрсен. Килене нинди булачак әле, килене. Барысын да чакырыгыз. Бөтен авыл күрсен. Беренче, мәлләрне яшьләргә ярдәм итми булмас. Синең ярдәм баштан ашты инде, гомергә онытылмас. Апа, син олы кеше. Бер балык башын күп чәйнисең җитәр инде, онытырга вакыт җитәр. Онытырлык булса икән. Хәер, онытып та биткән идек бит инде. Яраларны син яңарттың, Дилбәр. Син. Фәнис энебез үлгәч, теге сүз таралгач, түзмәдем. Әниемнән сорыйсы иттем. Әнием миңа барысын да сөйләде. Әйе, Дилбәр, сөйләде. Бу балам гүргә керер сер диде. Җаныңа гөнаһ алма. Мин сөйләмәдем, син ишетмәдең. Оныт, диде. Әйе, биянам бу турда белә иде. Ничек белә иде. Биянам кушты безгә. Ул Себергә китергәндә дә. Ул сыз әйләнеп кайтмагыз диде. Ходай, мин бит бу турыда белмәйдем. Әнием миңа бер вакытта да әйтмәде. Син, апа. Әнием сер саклый белә иде шул. Ходай, нинди гөнаһларга баттым мин. Бөтенесе дә минем аркада. Барысына да мин гаепле. Миңа бер нәрсә дә кирәк түгел. Тик Фәнил улым гына, Фәнил генә бәхетле булсын. Нурия, киленкәем. Зинһар, гафу ит мине. Киленкәем, телисеңме? Туйның бөтен чыгымнарын үз өстемә алам, Нурия, киленкәем. Гөнаһларны акча белән генә җыеп булмый, Дилбәр апа. Рәхмәт. Бер бөртек улымның туйын ничек тә үткәрермен, Алла боерса. Баш тартасыңмы? Мин ихлас күңелдән бит. Менә, Дилбәр апа, чалбарың ялтыр-ялтыр безгә килешми ул. Дилбәр апа,
Улым сине шул кадәр ярата иде. Шибәрәне дип кенә йөртте. Син улымны иң яраткан апасыннан мәхрүм иттең. Әйе. Мен гомерем буе үзем теләгәнчә яшәргә теләдем. Бөтенесе дә мин теләгәнчә булырга тиеш иде. Көчле, ихтиярлы, бай хатыннарны ихтирам итәләр дип уйладым. Йомшак булырга теләмәдем. Әгәр бер тапкыр йомшаклык күрсәтсәм, үземне югалтудан курыктым. Бәхет өчен бу гына җитми икән шул. Кичергез. Каты бәгырьле кеше мин. Күңел сафлыгыннан мәхрүм мин. Кичергез. Юк. Әле соң түгел. Миңа бер нәрсә дә кирәкми. Мә, килен, бу үй сезнеке. Үтенәм, ал документларны баш тартма. Менә хат. Дилә Фәнилне чакырып хат җибәргән. Ходаем. Туйны гөрләтеп үткәрәчәкбез. Алла бирса, үткәрәчәкбез. Яхшылык өчен бер вакытта да соң булмый. Туй булырга тиеш. Туй булырга тиеш. Хат? Нишләп бу хат синдә? Телисезме? Мин хәзер Рәшиттән барып үзем гафу үтенәм. Ягез, әйдәгез, вакыт үткәрмик, әйдәгез барыйк. Әйдәгез. Әйдәгез диләләргә барыйк. Яллам, килешер микән соң? Соң килешмәсә килештеребез. Нигә озакка сузырга? Кудагыйны да күребез. Әйдәгез барабыз да. Кирәбез туйны башлыбыз да куябыз. Дилә килде, Нурия балам. Килендәем, саумы килен балам. Фәнил улым кая? Фәнил кайда? Ләйлә, кызым, бар абыеңны эзләп тап. Бар чакыр монда. Әйдә, Дилә. Ходаем, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Бүген төне буе йоклый алмый чыктым. Тирә-якта шып-шым. Сандугачлар сайраган тавыш та ишетелми. Әллә качып киттеләр микән? Нигә качсыннар? Сайрашыр чаклары үткәндер. Алар бит туй чорында гына сайраша. Шулайдыр. Аларның туйы үтте. Ә безнеке яңа башлана гына. Фәнил улым нигә һаман күренмәй? Әнәй, Фәнил синең кайышыңа. Әнәй син. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбыз тәмам. Бүген бездә кунакта Уфа Нур татар дәүләт театры булды. Сез башкорт драматургы Рәлиф Кинҗабаевның «Гүргә керер сер» исемле мелодрамасын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Зөлфия, Вакилә Калмантаева, Дилбәр, аның сеңлесе Резида Фахруллина,
Нурия аларның килене Зөһрә Асадуллина. Фәнил Нурияның улы Рөстәм Ганиев. Дилә Фәнилнең кәләше Гөлнара Хакимова. Гөлнур Диләнең ахирәте Гүзәл Ганиева. Ләйлә Дилбәрнең кызы Линария Габдрашитова. Рәшид Диләнең әтисе Рушат Мөдәрисов. Спектакльне Вакилә Калмантаева алып барды. Спектакльнең режиссеры Гөлдар Ильясова. Музыкаль бизәлеш композитор Вахид Сафиуллин. Спектакльне радио өчен әзерләделәр. Тавыш режиссерлары Искәндәр Мустафин, Марат Аюпов, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, режиссеры Әлфия Гиләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет.